Үч райондашыбыз якшәмбе көнне туган ягыбызга кайтты. 1600 км юл узган егетләр бик арыган булсалар да сер бирмәделәр. Райондашларыбызны каршы алырга район башлыгы Альберт Хуҗин белән бергә егетләрнең якыннары, бер төркем җитәкчеләр дә килде. Кочаклашып күрешкәннән соң алар китапханәгә чәй өстәле артына узды. Одно дело, когда провожаешь, другое дело ждать. Вот когда эта ситуация случилась, мы начали жить как одна семья здесь муслимов. Һәр әти әни баласы өчен борчылып яши. Улар махсус хәрби операциядә катнашучылар бигрәк тә. Кайтасыларын белгәч инде без сөендек. Аларның юлга кайтып, туган илгә кайтып, ял итеп китүләре өчен инде ватанны саклаучы улларыбыз яхшы гына ял итеп, үзләренең хезмәт иткән җирләренә барырлар, исән-сау әйләнеп кайтырлар дигән теләктә калабыз. Кайтканда шул ял итәргә кайтам дип кайттым инде. Кире бармый тоже булмый. Үзебезнең райондашлар, егетләр бөтенесе дә шунда калды. Шуңа кире бармый булмый. Егетләребезне каршы алып, сөйләшеп утыру мөмкинлеге тудырган район башлыгы планнар белән уртаклашты. Муслим һавасын сулап, муслим чәйләрен эчеп, муслим чишмәләренә барып килсәләр, алар моннан тагында көч җыеп, тагында рухи көч җыеп, инде отпускаларын әйбәт кенә үткәрделәр дип ышанабыз. Бөтен җегетләрне көтеп калабыз инде, менә әкренләп алар кайта башладылар, бөтенесе дә кайтып җитер Алла бирсә. Җитәкчеләргә планлаштырган эшләрен башкарып чыгуны, егетләребезгә физик һәм рухи яктан ял итүләрен телибез. Наилә Салахова, Динар Нортинов, Муслим телевидениесе.